Юлга чыгам, әнекәй кайтыр юлга. Артист тормышының 3-нче бүлеген карагыз! Ура! Дуслар, барыгызга да сәлам. Безнең яңа атна башланып китте һәм иң кызыгы безнең нәрсәдән башланып китте атна? Менә нәрсәдән. Эзләп йөрим покемоннар һәм әлбәттә эш турында да онытмыйбыз. Барам студияга һәм шулай итеп яңа җыр әзерли башлыйбыз. Здорово, пацаны. Здорово. Привет. Покемон тутып йөрисезме? У нас в гостях Гульнас и Буся. Передайте привет. Привет! Буся, передай привет. Сюда. Сюда. Сюды! Минем янымда басып тора хәзер минем якын дустым, бик яхшы саксофонист, Татарстанның иң шәп саксофонисты, җырчы Артур Маузер сакс. Җырчы, композитор, биючи. Сәлам. Артур, артист тормышы нәрсә ул? Артист тормышы кебестә ул. Ниндирәк була ул? Артист тормышы ул бик күңелле бер. Артист тормышы ул кайнап тору, шаугыр килеп тору. Артист тормышы ул бер урында тормау. Синең әгәр дә артист буласың килә икән, сиңа һәрвакыт үз өстеңдә эшләргә кирәк. Көн саен алга барырга, чабырга, әз йокларга, күп эшләргә. Артур бүген әз йоклаган. Мин уже 3нче көн 2-3 сәгать йоклыйм. Но артист тормышына килеп эләгүемә мин бик шатмын һәм мин бәхетлемен. Бу Өлкәдә. Өлкәдә кайнап тора. Айнур Хаман покемон уйный. Уйнайм, излим. Короче, такая игра покемон, надо покемона убить онлайн. Поймать И и завоевать. поймать и завоевать. Башня находится вот здесь. Чувак тоже убивает покемона. Убили покемона? Первый раз. Вот ребята тоже подсели. Короче, первый бой мой. Они не могут разобраться. А что там? Привет. Слушай, а что вообще происходит? Там надо долбить по нему и иногда Уворачиваться, да? уворачиваться вот туда-сюда. Ну я что-то пытался, я никуда не увернулся, короче. Кто был ты? А, надо выбирать же еще, да? Ты был женщиной. Еще там какие-то суперудары, похоже, есть. Но надо читать вот так вот. А, ну вот я против этого. Я даже эту лесу не смог сделать. Серьезные ребята. Работают. Ну, отдыхать тоже надо уметь. Вот мы отдыхаем вот так вот. А вы как отдыхаете? Артист тормыши. Зато білесің полезность этой штуки в чем? Күніне бір 2-3 километр йөрергә кирәк. Йөрисең, ябыгасың, калория сжигаешь. Может против самого главного попробовать? Забыла хоры. Иди же берем на свободу. Ага. Буся, смотри. Свободу. Позови. Пугаем. Сейчас. Я орать не буду больше. Лариска, Лариска. Не бойся, не бойся. Бүген без эшлибез туйда, Казан шәһәрендә, Астория дигән кафеда, Павлюхина урамында. Әзерлек бара, полный ход монда. Лиләр, заллары зур, матур. Бүген минем звукооператор Рөстәм абзый. Сәлам дигән әнә. Сәлам. Ничек әзерлекләр? Отлично. Если бы еще провод дали, шикарно было. Свои заморочки инде монда. Тоже передай привет. Барсыда җылы бетте, хәзер туйды башлыйбыз. Кайфлар супер просто. Вот так выглядит свадьба моими глазами. Все что-то ходят.
даже ко мне периодически подходят, спрашивают какие-то организационные вопросы. У нас тут технические неполадки. Пол в экстренном порядке вытирают. Дискач отменен. Я понимаю, неинтересно. У звукачей такая уже должность. Неинтересно, сидишь, смотришь на спины людей, как они веселятся. Но нормально все. Я надеюсь, это все в выпуск не попадет. Так чисто поугарать уже. Исәнмесез, дуслар? Мин менә туйда эшләдем и килдем яздырырга җырны. Работа не ждет, волк в лес убежит, как волк. Бер кайтмасам, әнекәй бер кайтырман. Расскажи-ка вообще ощущение менә песня турында, менә җыр турында синең фикерең вообще нинди эмоциялар вызывает? Жыр эмоции вызывает. Біз кеше, короче, репетировали под фортепиано. Рамиль жырлады, короче, мен ойнадым. И за один вот такой жырлап шыққанда, үш тапқыр жылыйдым, короче. Ну прям чуть-чуть, прям уже жылып, прям уже жылыйдым. И останавливался, потому что на камеру снимали. А так, жар, конечно, вообще суперский. Да чё говорить? Песня классная. Шуңа күрә безнең бу выпускта приколлар әз. Потому что бик серьезный җыр записываем. Дуслар, мин менә кичәге егет турында бер-ике сүз әйтеп китмәкче. Менә минем тавыш операторы бар бит инде, аппаратура артында утыра торган егет. Ничего егет бит кызларга әйдәм инде мин. Үзе звук оператор, үзе кызыл дипломлы юрист, үзе ну булган егет инде, в общем. Әгәр дә кызлар кызыксагыз аңа инде кызы йөргән кызы юк булган. Минем энекә шул совместительство шулай ук. Минем ике туган энем Изан белән бик дус. Шуңа күрә, әгәр дә шундый шәп кияү кирәк икән, смело обращайтесь. Кайтып җиттем өйгә, әтием мине килеп алды, папулька. Бүгінде бардачокта антирадар бар. Сен менде неге алайым, а? Тағы не қыламын үшіне? Мату болсын үй, ешесін сен. Бұл бек беспорядок шығамысың сен. Мұның әйелі дейсің. Жоқ, может, икімізде жоқ, сен де мату айтып отырған, мен олай тұрмайын да. Мин кайттым Чаллыга, әтием янына. Алар узак-узак әзерләнделәр. Менә интервью алам алардан хәзер. Балай, шулай итеп күрсәтәсең. Ничек күрсәтим? Интервью алам алардан. Интервью түгел инде, просто сөйләшәм. Менә мин нинди бала булдым вообще. Авыр булдым, ничек түздегез мине? Алла. Тәртипле булдың, молодец. Аллаға шүкір. Бүтін балалар кебек. Нәй? Yok, bütün balalar... Особенный bulmadım mı min? Yok, bütün balalar kıvıl Şamil. Şimdi de bütün balalar üstüne... Бүтін балалар кебек, но таланты көбірек болды. Артист тұрмышы нинди була деп сұрамақшайым. Ничек деп ойлайсыз? Папуля? Артист тұрмышы қотлаулы болады. Мына қотлаулы болады, тырышлық керек. Әнем? Но мен артист түгел, но шулай да көз алдымда артист малайым үсе. Шуңа күрә аңа карап кына мен үз фикерләремне әйтә алам. Котлаулы, тыгыз һәм шул вакытта кызыклыдыр дип уйлыйм. Чөнки Во. Кем булып эшлисең әле син? Юк, мен үзем эшлим мәктәптә тәрбия эшләре буенча. Как раз шушы иҗадилык анда кирәк. Әтием кем әле минем? Кем әле син? Мин механик. Механик. Менә ул дигән механик. Балагыз тәртипсез булса, тәрбияли. Әнием. Хәзерге моментта мин Эль Кафе дигән уйда Яршаллы шәһәрендә эшлим.
Руслан белән Гөлгенәнең туйларында бүген җырчы буларак алып бармыйм, җырлыйм гына һәм инде анда бәйрәм башланды инде. Мин хәзерге вакытта Чаллыда Underground дигән кафеда утырам. Бүген монда MC Mote дигән кешенең, минем дустымның туган көне. Менә Айназ да килеп җитте туган көнгә. Айназ, аңлат әле миңа, пожалуйста. Артист тормышы нинди була ул? Менә минем якын дустым бар. Якын дустым, ул артист. Аның тормышы насыщенный, дигән әйтәм менә. Торт алсаң, менә слой бара. Көн сайын аның берничә хәрәкәт, берничә. Ул тегендә дә җитешә, иртән торып да җитешә, әнисенә шалтыратырга да җитешә. Ансын гала иң мөһиме онытмагыз. Аннары концертларга бара. Онытмый благотворительностьны. Яхшы кеше инде башы. Син минем турда сөйләдең менә. Артист тормышы нинди була? Яшәгез Рамил Закиров сабар.